Әліге хекеяні біз Аллахының әмірін өте сұрынға, шайтан сөзіне құлақ салған атабыз әдем білен анабыз хавадан башлайбыз. Алар Құдай сөзінден шығалар, һәм шул сәбәпле Құдай білен кішілер арасындағы кәмел мөнәсәбәтләр бұзыла. Шулай итеп алар гынахның нәрсә икәнен аңлыйлар, һәм үлемгә дүшар ителәләр. Алар ағаш яфрағы белән үзләренең оят җирен капларга тырышалар. Әмма әлеге каплавыш Худай күңеленә хуш килми. Һәм Аллаһы рәхмәте белән алар үзләренә хайван тиресен кием итәләр. Худай шулай итеп, аларның оят җирен каплар өчен хайванны беренче булып үзе чала. Адам белән Хаваның Кабил вә Хабил исемле ике улы туа. Кабил Худайга дигән бүләкне үзе үстергән уңыштан китерә. Хабил исә корбан итеп бер баш терлек һәм аның канын алып килә. Аллаһы Тәгалә Хабилнең бүләген кабул итә, ә Кабилнекен кире кага. Ни өчен дисәгез? Чөнки гынах үлемгә китерә һәм безне Худайдан аера. Гынах өчен тере җанның каны белән түләү зарур. Кабил көнләшеп Хабилне үтерә һәм шул рәвешле кешелек дөньясын караңгылык юлына китереп кертә. Изләгән еллар үткәннән соң җир йөзен тәмам бызыклык баса, һәм Худай Нухтан һәм аның гаиләсеннән башка дөньяда беркем дә яшәргә лайык түгел дигән әмер чыгара. Аллаһы Нух пәйгамбәргә зур көймә ясарга һәм җир йөзендәге бар кешегә озакламый гынахлылар җәзага тартылачак. Худай рәхмәте белән бары тик көймәдә генә котылып булачак дигән хәбәрне таратырга куша. Халык Нух сүзеннән күләгне. Әмма көннәрдән бер көнне көчле яңгыр ява башлый, һәм җир йөзе су астында кала. Бу хәлгә беркем дә әзер булмый. Туфан сулары бар кешене, терлекне һәм кыргый җанварларны юк итә. Шул рәвешле дөнья үзенең гынахлары аркасында һәләк була. Бары тик Нух белән аның гаиләсе һәм Худай кимәгә утырткан хайваннар гына котылып кала. Ибраһим пәйгамбәргә килгәндә исә Худай аңа үзенең улын корбан итәргә куша. Кайгыга төшкән Ибраһим Аллаһы сүзенә буйсына. Улын тауга алып менеп, Аллаһыга тугрылыгын гамәлдә исбат итмәкче була. Атакшы үзенең улын чаларга җыенган мәлдә Худай аны туктатып кала. Һәм бала урнына бер сарык тәкәсе бирә. Ибраһимның улын шушы терлек йылы бала. Чөнки кан өчен кан, җан өчен җан белән түләү зарур. 400 ел вакыт үтә. Исраил халкын Мисыр кыллыгыннан коткару өчен Аллаһы Муса пәйгамбәрне җибәрә. Мисыр патшасы моңа каршы чыга. Шуның өчен Аллаһы аны бер-бер артлы 10 җәзага тарта. Соңгы җәза итеп, һәр гаиләдәге беренче угылны үтерү өчен Худай үлем фәрештәсен җибәрә. Исраил халкына исә Худай корбанга бәрән чалырга һәм ишек яңакларына аның канын сыларга әмер бирә. Үлем фәрештәсе шушы канны күрсен өчен һәм йорттагы беренче булып туган ир баланың корбан чалып йылып алынганлыгын белсен өчен эшләнә бу. Әгәр кешеләр яһүд, мисырлы, кыл яки ирекле булуга карамастан Ходайны тыңлаган булса, балалары котылып калыр иде. Әмма ул төнне нәкъ Муса алдан әйтеп куйганча була. Корбан китермәгән һәм шулай итеп Ходайның мәрхәмәтен кабул итмәгән гаиләләргә ачы хәсрәт килә. Вакытлар узганнан соң кешеләрнең гынахлары кичерелсен өчен Аллаһы Муса аша бер канун ирештерә. Тәүрат китабында язылган әлеге канун кушканча, гаепле кеше руханига корбанлык мал алып килергә, үзенең гынахларын хайванга күчерү өчен аның башына кулларын куярга, аннары терлекне суярга тиеш. Шулай итеп, чалынган терлекнең каны белән гаепле кешенең гынахы йылы балана. Давыт патша һәм пәйгамбәрләр Муса кануны буенча яшиләр. Әмма шул ук вакытта алар терлек каны кешенең гынахын каплай ала микән? Бәлки бу киләчәккә кагылышлы берәр ишарә генәдер, дип фаразлыйлар. Давыт дөньяга килергә тиешле Мәсих турында пәйгамбәрлек итеп, ул Давыт нәселеннән чыгар. Патша кебек идарә итәр. Шул ук вакытта тыйнак һәм шәфкатьле булыр дип әйтә. Мәсих гынахсыз, камил, бер гаепсез саф кеше булыр.
ул ғазаплар күрер, аннары үлімгә душар етілер. Ул иң кәмил, иң бейік құрбан саналыр. Қайса Мәсих тірлік абзарында дүнияға келе, шынки ата-анасына башқа жерде орын табылмай. Дауд патшаның мәхәбәт, әммә ярлы тұқымы, ғиффәтлі қыздан изге болып туа. Изге язмада тілге алынған Мәсих тууына шахид болыр, аңа хөрмәт күрсәтер өчен бала янына ярлы көтүчеләр дә, көнчыгыш тарафтан бай акыл ияләре дә килә. Гайсәнең вәгазьләре хакыйкат, иминлек, күндәмлек турында. Ул бер үк вакытта тыйнак балта остасы да, зирәк фәлсәфәче дә. Ходайны ярата сорынга, гореф-гадәтләрне үтәү белән мавыккан 200-ле дин әһелләрен ул фаш итә. Әмма тәүбә иткән гынахлылар аны бик тә ярата. Шукракларны, сукырларны, гарипләрне ул савыктыра. Җинлек кешеләрдән явыз рухларны куып чыгара. Хәтта үлеләрне дә терелтә. Үзенең йорты булмаган ил гизүче остаз. Аллаһыны яраткан кешеләрне тақвалыкка өндәүче һәм яңа дәвергә мигез салучы зат ул. Аллаһыны Гайсә атам дип атый. Ул безне атабыз кебек үк ярата дип өйрәтә. Изге Ходай Тәгалә кешеләр белән аталы уллы кебек яшәргә теләгән. Әмма кешенең табигате һаман гынахлы булып калган. Атабыз Адам кылган гынах кешелекне Ходайдан айырып куя. Гайса Мәсихкә исә кешеләрне Аллаһы белән яңадан татулаштыру юлы мәгълүм була. Яхья пәйгамбәр Мәсих турында менә ул дөньяның гынахын үстенә алучы Ходай бәрәне ди. Гайса Аллаһы тарафыннан бөек корбан булыр өчен сайлап алына. Үтә саф, изге, камил вә гынахсыз булара ул кешелекнең гынахлы табигате өчен йылым түләргә бердән бер лайык зат дип табыла. Гаеплеләр урнына гаепсез, гынахлылар урнына изге зат корбан ителә. Ул моны Аллаһы Тәгалә хакына, кешеләрнең гынахларын йылу, аларны гынах кыллыгыннан коткару, атабыз Адам югалтканны, ягъни Ходай белән камил мөнәсәбәтләрне кире кайтару өчен эшли. Хаҗга кадакланган Гайса Аллаһы Тәгаләнең ихтияры буенча үлә. Аллаһы Гайсәне пәйгамбәрләрнең язганы тормышка ашсын өчен дөньяга җибәрә. Аллаһының кудрәте белән Гайса дөньяның гынахын, һәммә безнең гынахын үстенә алучы корбан бәрәне. Аллаһы шунда гына туктап калмый. 3-нче көнне Гайсәне ул үледән терелтә. Гайсәгә иман итүчеләр өчен бу ышанычлы вәгъдә. Алар үлсәләр дә, мәңгелек тормыш өчен кабат тереләчәк. Үзенең шәкертләренә Гайсә яңадан килермен дип вәгъдә итә. Әмма 2-нче тапкырында инде ул патша вә хаким буларак килә. Кеше Гайсәгә иман китереп, Аллаһы белән ике арадагы камил мөнәсәбәтләрне яңадан урнаштырырга мөмкин. Кешеләр гынахлы килеш үлмәсен һәм Ходайдан мәңге айрылмасын өчен Мәсих ул кешелеккә Аллаһыдан ингән бүләк. Әмма бүләкне кабул итсәң генә, ул бүләк тулысынча синеке була.